Кукмара районында суқбай эт 3 балага һөҗүм иткән. 2-11 яшьлек малайларның уң кул беләкләренә зыян килгән. 5 яшьлек кыз баланың битендәге йомшак докумаларда яралар күп. Бүгенге көндә жилой рудник бистәсендә котыру авыруы буенча карантин кертелде. Карантин гамәлдә булган вакытта бистәдә 179 көн эчендә авыру хайваннарны дәвалау һәм аларны оннан читкә чыгару тыела. Читтән килүче кешеләргә территория шулай ук ябык булачак. Бары тик вакциналаштырылган хайваннар гына искәрмә булып тора. Котыру чиренә каршы мөгезле эре һәм вак терлекләргә, этмәчеләргә прививка ясау һәм профилактик чаралар үткәрелә. Нашими специалистами Безнең белгечләр котыру авыру ачыкланган урыннан 1 километр радиуста кабат вакцинация үткәрделәр. Ягъни авыруга бирелүче барлык хайваннарга да прививка ясалды. Кукмара районы ветеринария хезмәте йорт хайваннарны ветеринария станциясендә теркәләргә һәм ел саен котыру авыруларына каршы прививка ясарга өнди. Хайваннарның котыру авыруына каршы прививкалар бушлай үткәрелә. Адыйлә Шакирова, Марат Сибирҗанов, Татарстан яңалыклары.